Хөрмәтле милләттәшләр, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Инсаф Абдулла. Бүгенге программада. Казанда 7-нче бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены эшли башлады. Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шәйхразиев Ульяновск шәһәрендә. Мамадыш районы Олыяз авылындагы укытучылар династиясе. Удмуртиядагы милләттәшләребез авыл хуҗалыгы үсешенә нинди өлеш кертә? Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Иң беренче татар дөньясында булачак кайбер вакыйгаларны җиткерәбез. Быелның апрелендә Минскидә Татарстан Республикасы мәдәнияте көннәре узачак. Планда Белоруссия Республикасында мәдәни чаралар һәм халык һөнәрчелеге ярминкәләре каралган. Канаданың Монреаль шәһәрендә яшәүче татарлар татар телен үстерү, милли ризыкларга игътибарны арттыру максатыннан марафон башлап җибәргән. Ул 4 мартка кадәр дәвам итәчәк. 4 март көнне Мөхәммәдия мәдрәсәсе күренекле галим дин әһле Шиһабетдин Мәрҗәнинең 200 еллыгына багышлап Мәрҗәни укулары үткәрә. Бу хакта Татарстан Республикасы Диния нәзәрәте матбугат хезмәте хәбәр итә. Бүген 7-нче бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены үз эшен башлап җибәрде. Быел анда Россия Федерациясының 41 өлкәсеннән, шулай ук Татарстан Республикасыннан 750 кеше бизнес вәкилләре һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләре катнаша. Тулырак вакыйга урыннан Ләйсәнә Садретдинова. Беренче бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены 2012 елны узды. Анда Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында бик күп мәсьәләләр каралды. Алар бүген дә актуаль. Шуның өчен ел сайын безнең милләттәшләребез Казанга җыела. Быелгы җыен нинди үзенчәлекләргә ия? Бик тә үзенчәлекле быел дискуссион мәйданчыклар. Әгәр дә игътибар иткән булсагыз, узган елларны без аны секция форматында уздыра идек. А быел без ул секция форматын дискуссион майданчык форматына үзгәрдек. Быелгы җыенның программасы проектында түбәндәге дискуссия майданчыклары эшләячәк. Шәхси хуҗалыклар, гаилә фермерлары, крестьян фермерлык хуҗалыклары, умартачылык, әзер продукцияны эшкәртү һәм сату. Һәм бик тә быелгы үзенчәлек без аерым бер сессия тәкъдим итәбез. Сессия ул чыннан да барысына да бер уртак майданчык. Дискуссия мәйданчыкларына таралганчы без милләттәшләребез белән аралашып алдык. Кем нинди сорау тәкъдимнәр белән килгән, нинди тармакларда хезмәт итә? Алисановский район Яфар авылыннан буламын. Мин шөгыльләнәм выпечкалар белән һәм пилмәннәр белән буенча халялниләр белән. Авыл өчен эшләр бирәбез. Авылга авылда торып белем күрсәтәбез. Үрнәк бирәбез башкаларга, городларга, чтобы башка кешеләр дә кайтсыннар безгә авылларга, чтобы бездән үрнәк алып, тоже берәр эшләр ачсыннар. Безнең тармак, ике тармакта эшләбез инде без. Ике малай һәм мин эшебез берләшеп, бер тату семья булып яшибез. Хәзер минем сукан алла инде. Кыз да авылда калды, 9 оныгым бар, 9 оныгым үлчә авылда. Шулар белән сөенешеп, бергәләшеп яшибез. Агач кертүебезнең бар, авыл хуҗалыгы бар. Менә авыл хуҗалыгында конечно безнең кыенлыклар бар. Эшләргә кешеләр җитми. Улы Салагыш авылында 268-ле 8 хуҗалыклы авылда эшләргә кеше юк. Механизаторлар килгән халык шунда общежит яшәп, ир-атлар 2 кешегә бер бүлмә. Хатын-кыз даярларга һәр берсенә аерым бүлмәләр эшләп, иштап кылмышлар яшатып, хезмәт хакы вакытында тулап түләп, шулай итеп эш алып барырга тырышабыз. Аллаһ Тәгалә ярдәмендән ташламасын, алга таба да шулай эшләргә насыйп булсын. Мин биредә икенче тапкыр рәхмәт безнең менә Татарстан кардәшләренә әйбәт каршы алган өчен. Ну, проблемалар менә бүген инде туды безнең продукцияны сатып алу халкы хакы. Вот, ничек аны урнаштырырга, ничек аны переработкам эшләп карарга. Вот. Нәрсә җитештерәсез? Бездә иген, сөт, май, вот, ит.
Әмінә Чуғастан делегатлары тағын бір яңа іш білен келділер. Бүген мен шы жүйінде форматында Чуғастан Казанда яшеуші, Чуғастаннан шыққан татарлардың Казанда яшеушілерінің яқташылар ешмасы Алла бісат дізебіз. Ол белгіленді екі аққада яқшы мінесәбетті болыр. Чуғастан татарлары Казанда яшеуші татарларға әхем Казанда яшеуші біздің яқташыларымыз, біздің яқларға өздерінің бәрбесіне бұлышлық күсеті ниеті білен. Программа бойынша жиында қатнашушылар Татарстан Республикасы Әлки муниципаль районында болып, ондағы ауыл ішмәкерлерінің хужалықлары һәм татар ауылларының комплекслы үсеші белән танышачаклар. 3 март көнне Корстон сәүдә күңел ашу комплексында Татарстан Республикасы президенты Рустам Миннеханов катнашында жиынның пленар отырышы узачак. Шулай ук монда Россия Федерациясы төбәкләрендә җитештерелгән хәләл продукция һәм халық кәсебе товарлары күргәзмәсе ярминкәсе оештырылачак. Әлеге көнне Бүтін Россия татар ауыллары іштимағы үйішмасының совет отырышы да планнаштырыла. Ләйсәне Садырдинова, татарлар, Қазан. Дәуам итәбіз. Татарстан Республикасы премьер-министр орынбасары, Бүтін Дүния Татар Конгрессы Милли Шура рәйісі Уасил Шайхразиев, Ульянов шәһәрендә Идел бойы федераль округы төбәкләрендә эшләп килүче татар іштимағы үйішмалары җитәкчеләре белән очрашты. Анда Ульяновский өлкәсе губернаторы Сергей Морозов та катнашты. Уақиға орыннан Рәмис Сафин. Әлбәттә, Идел бойы федераль округына кергән 14 төбәкнең татар милли автономия рәисләренең һәм иҗтимагый оешма җитәкчеләренең мондый мәртәбәле җыенын Ульянск өлкәсендә уздырылуы очраклы түгел, чөнки биредә Россиядә иң беренче татар телевидениесе эшли башлады. Иң зур тиражлы Өмет газетасы чыга, татар мәктәбе һәм мәдәният үзәге ачылды. Татарстан Яугасыр каналы филиалы эшли башлады. Сембер төбәге 3 тапкыр федераль сабантуй уздырган бердәнбер төбәк. Соны китсәң, андый беренчеләр байтак. Килеп карап, Куршылар да ничек рәт микән, бездән ничек микән, болай ничек микән, нинди яңалыклар аларга була микән, һәм үзебезгә эшләргә нинди мөмкинлекләр бар микән дип карарга, без үзебез ясыйбыз инде үзебезнең файда икәнен. Шуңа күрә менә шундый очрашуларның шушы яктан да файдасы бар. Билгеле, һәр төбәктә дә башкарылган эшләр белән бергә хәл ителүне сорый торган байтак проблемалар да җитәрлек. Бүгенге көнгә безнең бик зур проблема ул мәктәптә бер безнең классны Олдырырға дейіп, аны көтерірға дейіп, татар класыны дейіп, и мәшіт, яңғы мәшіт саларға. Проблема да бізде бар татар тілі. Екінші мектеп тізерге самарды, и бұл мектепке тізерге пристройна. И бар еще бізге керек исторический мәшіт, но никак мәнересен никак есап бітірелді біз. Бүгін Россияның дистеден артық түбәгінде татар тілінді газеті, журналлар, радио, телевидение тапшырулар шығып келе. Татарстаннан шетте оларының тиражын сақлап қалу да редакциялар үшін зор проблем болып тұра. Қазір газетаны оқи тұрған бұған ол үлкен әйіп келе, орта бұған һәм яшьләр бу газета белән бик нык кызыксынмыйлар. Ләкин шулай булуга карамастан, соңгы берничә елда без тиражыбызны саклап калу өстендә эшлибез һәм саклап калабыз дип горурланып әйтә алабыз. Чөнки менә Удмуртиядәге республика газеталарының тиражы белән чагыштырганда, Яңарыш газетасы тираж саны буенча алдынгы урыннарда бара. Удмуртия татар милли мәдәни автономиясе рәисе, республиканың Яңарыш татар газетасы редакторы Рәмзия ханым Габбасова Казаннан читтә нәшер ителүче басмаларга Татарстан тарафыннан игътибарның азаюы хакында зур җыенда сүз күтәрде. Милли газеталарга шулай телевидение тапшыруларына соңгы вакытларны Татарстан тарафыннан бераз гына игътибар кимеде дип әйтәсем килә. Ләкин бик зур рәхмәт без белгән кушымташыга. Бу безнең газеталарыбызның эшчәнлеген нык баета, ләкин моның белән генә әле газеталарына яшәтеп аларга яңа сулыш өреп булмый. Узган гасырның 90-нчы елларында берничә төбәктәге университетларда милли бүлекләр ачылган иде. Ләкин ни кызганыч укырга килүчеләр булмаганлыктан алар ябылды. Шунлыктан Татарстаннан читтәге кайбер мәктәпләр татар теле укытучыларына кытлык кичерә. Шуңа күрә Васил Шайхразиев үз чыгышында Казанда милли университет ачу мәсьәләсенә дә ачыклык кертте. Без үзебезнең националь университетны оештыруга ризалык алдык һәм шуның буенча эшлибез. Алла берсе бүтән булган Теге юридик яктагы формалистларны бетергәнчтен, безнең бинада булачак, ректорда булачак,
Пензелькесінің Татар Милли Мәдени Автономиясы рейсі Бакир Акжигитов узған ғасырының 90-шы йылларында тібеклерді ашылған Татарстан сәуде йыртлары шәлігіне де активлық күртуіні сұрады. Хәм аларыны орынлардағы Татар Милли Хәрекетіне ярдәм итерге шақырды. Әйткенімізше, Ульянс өлкәсі үш тапқыр федераль сабантуй уздырған бірден-бір тібек. Жиын ішінде қатнашқан өлке губернаторы Сергей Морозов бұл бейрәмні қабат Ульянскіда уздырға сұрады. Основной сабантуй, либо сербский сабантуй, который вот мы не очень давно проводили в Старой Кулатке. И я вот сразу, забегая в какой-то вперед, я попросил право провести его вот в городе Димитровград. Жиынның азағында Татарстан хүкіметі рейсі орын басары, бүтінне Татар Конгресінің Милли Шура рейсі Васил Шахразиев, үлке губернаторына Татар Милли тұрмышына әр дайым ярдәм итіп тұрған үшін рахмет сөздерін жеткірді. Әм бүтіндіне Татар Конгресінің ең юғары бүләгі, Татар халқы алдындағы ұлы қызметлері үшін медалі білен бүләкләді. Түбәкләрдән килгән қонақлар күннің екінші яртысында Татарстан Яңғасыр телеканалының Ульянск филиалы студиясында өлкенің халықлар дуслығы медаліне лайық болған 6000 тиражлы Үміт газетасы редакциясында һәм өлкенің Россиядә иң беренче булып ачылған халықлар дуслығы йортында болып, аларның эшчәнлеге белән дә таныштылар. Без бүген шундый күп чараларны карадык, күп чыгышлар карадык, бигрәк тә менә губернаторыгызның чыгышы бик җылы, бик рәхмәтле без аларга шушы татарларга карата шундый яхшы мөнәсәбәттә булу өчен. Мин күптән инде җыенам, җыена идем, үзебез һәм Пенза өлкәсе татарларыннан китереп сезнең мәдәният, татар мәдәниятен күрсәтергә. Бүген беренче мәртәбә килдем. Иш киткеч эшләр алып барасыз. Дөрестән дә дөрес әйтәләр сез. Беренче урын юкка гына сезгә бирмәгәннәр икән. Ульянск өлкәсеннән Рамис Сафин татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Мамадыш районы Олыяз авылындагы укытучылар династиясе. Удмуртиядагы милләттәшләребез авыл хуҗалыгы үсешенә нинди өлеш кертә? Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Кеше ғүмірі шексіз деңгізді бір тамшы, мәңгілікнің бір мезгілі. Шушы мезгілді әр кім жерде өзінің ізін қалдыра, мәңгілік есім ала. Бүгін сөзіміз Мамадыш районында ғүмір етуші Яқупова Әлфия Тахиржан қызы турында болыр. 39 жыл дауамында Мәғариф өлкәсінде қызмет ете ол. Мұғалим деген есімні ғұрур ерте. Оқытушылар, оқушылар арасында да құрметке лайық кіші. Милләттәшебез һәм ул білім беруші Олыяз ауылы лицейі білән Гүлия Садыкова танышып қайтты. Мамадыш районы Олыяз ауылы лицейі бай традицияләре зур тарихы болған білім йорты. Аңа негіз 1938 жылда салына. Ауыл ортасында иске мәшет бинасында мәктәп ашыла. 1951 жылда Олыязда яңа 8 йыллық білім йорты түзілә. Ә 1981 жылда хәзерге лицей бинасы сафқа баса деп сөйләде безгә мәктәпнең җәмгыят білімі оқытучысы, музей җитәкчесе Зөлфия Миңнекәева. Ә 1993 жылда мәктәп Олыяз ауыл хуҗалыгы лицейы дип үзгәртелә. Бик күп укучыларыбыз 11 йыллық аттестат өстенә өстәмә рәвештә тракторист, водитель, умарташы, кызлар инде аерым группа булып безнең бухгалтер курсларында йөреп белем алдылар. Менә шушы специалистлар буенча дипломнар алып чыктылар. Ләкин 2012 елгы закон нигезендә инде безнең 12 еллык білім беру учреждениесі болмай деп, бізді қысқарттылар 11 жылдыққа, һәм 11 жылдыққа қалғаш просто біздің бұл специалистлар әзірлеу бойынша сағатлар саны жетмей бастады. Соңа көре сағат жетмегеш бұл юнәлісті біз енді специалист әзірлеуіне тоқтаттық. Мәктәп белән төрле елларда бик талантлы директорлар җитәкчелек итә. Тарихта аларның һәр берсенең үз изе бар. 2010 елдан лицей директоры итеп Якупов Рәсүл Әхәт улы билгеләнә. Белем йортының үсеше өчен бар күңелен биреп эшли. Нәтиҗәләре дә куанырлык.
Ульяз лицейнде өзінің үш жыл өткен міне Татарстан бойынша осақ топ 20-қа кіре. Мында енді егі олимпиадалар, конкурстарда, спорт ярышлары бойынша критериялардан балалар шығарып, орын белгіленді. Біздің міне айтқанымша базовый ауыл мектептер арасында біздің Ульяз лицей 16-шы орында, районда енді бірінші орында тұра. 2012 жылда мектепте капитал ремонт өткерілі. Бүгін Ульяз ауылы лицейінде 6 ауылдан 118 бала оқи. Оларға 29 оқытушы білім бере. Барсы да өз ішінің ұсталары. Шыларының бірсі Якупова Әлфия Тахиржан қызы. 1979 жылда Қозан Дәулет Педагогия институтын тәмамлап, қызмет юлын Шушу Украиндағы Шәтші орта мектебінде рус тілі һәм әдәбиеті оқытушысы боларақ башлай. 1981 жылда Ульяз орта мектебіне күше. Инде 39 жыл дәвамында мәғариф өлкәсінде хизмәт куя. Бүгін лицейнің район, республика күләмендә алдыңғы рәтләрдә торуында оның өлеше бик зор. Әлфия Якупова лицейнің фәнни методик іш бойынша директор урынбасары, рус тілі һәм әдәбиеті оқытушысы. Рус тілі оқытушысы болуыма инде мен үземнең Текеніш орта мектебендә оқытқан рус тілі оқытушым Рима Нуриевнаға бик рәхмәтле. Мен шунда 2 ел оқу дәуірінде, біздің өзімізде 8 еллық қана мәктебейді, мен өзім Олғай ауылы қызы, Олғай 8 еллық мәктебін тәмамлағаш, мен Текен Шурта мәктебіне түштім оқырға. Шунда мені Рима Нуриевна, біздің оқытушымыз, шушы хүнерге, шушы фенге мәхәббет ұята алды. Мен түшлерімді ол болып дәріс беретін. Хәзірде хәтерлим әле Маяковскийның шиғырларын аның неше етіп сөйлеуін, һәм неше етіп менім хиялануым рус тілінде шулай тұрып дәріс беруге. И шонысы қызықлы, менім бүтін фәннәрім аттестатта бишлі, рус тілінен менім аттестатымда дүртілі тұра. Аңа бүтін кіші ғажапсына енді. Рим Нуриевна білен сөйлешкенде олай тәйінді. Хәзір сіздің кебі оқушылар хәзір болса, мен аларға бешер медаль осып шығарған болыр едім. Нешін мен шол бір елғыш үшін сеңа дүртілі қойдым екен деп. Ғымымен, мұғалимлік біздің қонда дей Әлфия ханым, оқытушылар династиясынан ол. Ғымыми үш стажлары 300 елға яқын. Әтиен ісі оқытушылар ғайләді 4 қыз өсәлер, олар да әлігі хүнәриелері. Әлфия Якуповының тұрышлығы район, республика күләмінде де иқтибарсыз қалмай. Бик көп рәхмәт хатлары, грамоталары есі. Россия Федерациясының мақтаулы мәғариф қызметкәрі. Хәтті мен өзімнің бұл биографиямын болмаса да оқытушылық хүнәрім сойлар едім. Хүнәрін. Әміне енді шушы биографиям бола тұрып, әйтселер, бигерек те оқытушылық хүнәрін сойлар едім. Чөнки мен оқытушыларының мәтінде ниндегене комиссиялар да болмайлар. Барлық нинди түр комиссиялар болса, мен барсымда да енді болып шықтым бұлай. Комиссия члені болып та, председатель комиссии болып та. Оқытушылық қызметтінің дәрежесін белгілей тұрған ниндегене экспертизалар болса да, мен бик көплерінде енді член экспертный комиссия, аттестация бойынша да болдым мен. Балаларының ОГЭ результатларын текшіру бойынша да, бүгінгі күні енді департамент, Татарстан Республикасының департамент образованияда да эксперт қызметін ұшқарам. Бар жерге де үлгір, һәр шақшат көңілі тұрмыштан тәм, ем табып яши Әлфия Тахиржановна. Ишим мені ғайләлі де итті дей ол. Рәсул әфенді білен хызмет, тұрмыш биографияларын бірге башлыялар. Міне сіз гіл бірге, үйде де бірге, мектепте де бірге, юлда да бірге деп, туйдырмайма ол деген сондай сөздер іштігелерге тұры келді. Шушылай бір-біріңе ярдәм итіп, ешегенде, бір-біріңе тірек болып тұрғанда, енді бір қошанда туйдырмайсың да екен, 38 жыл тұруға қорамастан, міне енді Аллаға шүкір. Бік матуры яшейбіз. Бәхітлі ғайләнің сірі именно мен шол мәхәббәтнің болуында бірің біле бірің арасында. Случайны ғына тұрмыш құрулар ол бәхітке ілтмей. Екінші сенді бір-біріңні аңлап, сабыр болып яши білу. Үш бала тәрбиелеп үстіргенлер, 2 қыз, 1 ұл. Бүгін 5 ұнықлары бар енді. Келешекте де бик көп йыллар бәхітке, шатлыққа көміліп яшарға, биік үрлер яуларға яссын сізге. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Мамадыш районы.
Алдағы сюжетіміз герои шәһәрде яшәсә дә, бар ғұмырын жергә, иген игүгә бағышланған шәхес. Илдус Шамилұлы Фатыхов, ауыл хужалығы фәннәре докторы, исеме Утмуртияда генә түгел, ил күләмендә билгеле. Известный ученый, танылған ғалимнар энциклопедиясына кертілген. Ғалим сұлы, жетім культуралары сортларын яхшырту үстінде эшли. 240-тан артық фәнни хизмәте бар. Яш ғалимнар тәрбиәли. Илдус әфәнде белән жирле хәбәрчеләребез дә аралашты. Ижау ауыл хужалығы академиясында профессор Илдус Шамилұлы Фатыховның үз фәнни мәктәбе бар. 30-дан артық фән кандидаты, 2 доктор әзерләгән, кендеге белән жиргә береккән. Ғұмырын үсімшілікке бағышлаған ғалим ол. Үсімшілік фәні ол. Шонға мен күнгілі біз бет әдем баласын үйреттәбіз икмәк икмәк үсіреге басуда. Бір бет бірінші ризық еті икмәк үшіге, ипей керек. Нәсілләрі білән жер күшіләрі Илдус Фатыхов Кир фүлкәсінің Тархан ауылында туып үсе. 4 класс білімлі әтесі Шамиләға Октябрь революциясы ордені білән біләкленген. Ол Илдус үшінші болу турында хиялана. 20 минут күптә болу жетә, жергә қаты басып йөрүдән дә зур бәхет юклыгын аңлый. Улы дәвамчысы Удмуртия районнары хужалыкларының берсендә хезмәт куя. Илдус Шамилович үзе ауыл хужалыгы академиясында студентларга белем бирүдән башлап, фәнни эзләнү эшләре буенча проректор дәрәҗәсенә күтәрелгән шәхес. Галим буларак төп юнәлеше бодай арыш гибриды, сулы җитен культураларының сортларын яхшырту. Урта Урал шартларында аларны игү технологиясын камилләштерү. Кабинетта утырып кына эшләми, Мичурин исемендә хуҗалыкта эш була. Авыл хезмәтчәннәре белән кулга кул тотынып эшли. Басуда бөтен нәсле үсә, шуның белән без менә аспирантлар белән шөгыльләнәбез. Безнең бит борынгы бабайлар әйткәннәр, туфрак, җир, ул сундык акча белән аның эчкесен табарга кирәк. Менә шул эчкесен без аны көн саен эзлибез, камера сайын. И менә күп Мичурин колхозына әйтеп, бүтән колхозларда без менә шунда шул менә эчкесен табып, яларга әйтәбез, менә кашын чәчәргә, аның нихәтле күпме бер гектар мәйданына семенага кертергә, нихәтле аны тирәнлеккә, туфракка кертергә кирәк, ничек анандарда җыеп алырга, кашананы суырга кирәк. Профессор дәрәҗәсенә ирешүгә карамастан, аспирантлары белән бер баскычта торып сөйләшә белә, аларны үз балаларда якын күрә. Һәм үзен өйрәтерлек шәкертләр тәрбияләгән галим генә шын галим дип саный. Берсе менә мин доктор фәннәре җитем булса, икенчесе үстерә кукуруз, бүтән ниләрне. И мин аларды күп ватасырым, бу нә булса ничек була? Алардан уже ирәнә башлыйм. Алар әйтәләр, дусы менә бу нәрсә шулай була ул. Фәнни мәктәбенә күбрәк татарларны тортасын дөйчеләр дә булган, әмма Илдус Шамилович бер вакытта да ойырмый. Укучыларына төп таләбе тырышлык. Кем менә тели монда минем белән шуларга? Кемнең сәләте бар? Алар минем янда йөри, татарлар да бар. Это очень умный человек, который знает буквально все во всех направлениях, не только от растениеводства, а буквально во всем. Человек, который старается помочь всем, не только мне, как вот, соискателю, получается, а всем помогает. Хоть кто к нему придет, он с любой помощью как бы постарается помочь. Академия аңа икенче йорты кебек кадерле 19 ел проректор Канафиндә. Әлбәттә, яше дә сиздерә, күзләре дә ора. Аспирантлар хезмәтләрен хәрефен хәрефкә тикшерергә кирәк, әмма бирешми. Яз җитү белән кырларда эш кайный башлар. Илдус Фатыхов аспирантлары белән лаборатория тәҗрибәләрен басуларда сынар. Ижадан Фәнзилә Зиятдинова, Татарлар тапшыруы. Біз тапшыруыбызда даими рәвештә Қазаныбызның истәлекле урыннары, тарихи биналар белән таныштырып барабыз. Хәзер игътибарыгызга тарихи ватан сәхифәсе. Садри Максуди һәйкәле Казан шәһәренең Чистай һәм Әбсәләмов урамнары киселешендәге Истанбул паркында урнашкан. Һәйкәл 2016 елның 7 декабрендә ачыла. Проектның авторы танылган Казан сынчысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Асия Миңнуллина һәйкәлне әзерләү буенча чыгымнарны Төркия күтәрә.
Садри Низамеддинулы Максуди 1878 елда Татарстан Республикасының Биектау районы Тошсу ауылында туа. Тонылған дәулет һәм сәясәт эшлеклесе, татар түрі ғалиме, Россия империясы дәулет думасы һәм Түркия Бөйөк Милләт Мәжлесе депутаты. Республиканың беренче президенты Мустафа Кемаль Ататүркнең шақыруы буенча 1924 елда Түркиягә күчеп китә. Түркияның академик тарих һәм хокук мәктәпләренә нигез салучыларның берсе була. Садреддин Низамеддин улы Максудов 1957 елда Истанбулда үлә. Әлеге шәһәрнең бер урамы аның исемен йөртә. Кылган эшләр кеше күңелендә бер яхшылык булып ятармы? Яшибез дип йөрүебез игелекләр булып кайтармы? Хөрмәтле тамашачылар, сез хәзер безне интернет киңлекләрендә YouTube каналында да карый аласыз. Ә бүгенгә сау булыгыз.